Шаккатам Яшел Үзән алмыйм дигән кешеләргә. Яшел Үзәндә бөтен мәгълүмат бар. Бер Татарстан Республикабызның газетларыннан ким түгел. Яшел Үзәнне авылдашларыбыз, райондашларыбыз ташламасыннар. Аның белән бергә яшәргә кирәк. Аллаһы Тәгалә бер яктан булышса, Яшел Үзән безгә икенче яктан булыша. Әйтәм, укыйсың да Үрнәк алырга әйбер күп, үрнәк. Менә тормыштан шул яшькә җитеп әле, и то белеп бетереп булмый бөтен әйберне, шул яшькә җитсә дә. Ә теге куй, кара, хәзер белдем моны, дип, сезнең газетны укыгасы, не менә бер ялгансыз, чын дөресе. Фәндияр абыйның чыккан Яшел Үзән газетасында чыккан барлык материалларны туплап бара икән. Карагыз әле, җәмәгать, монда бер калын китап килеп чыкты. Собханалла! Молодец, Фәндияр абый! Менә шулай булсын и ул! Ул бит инде хөрмәт. Истәлек. Истәлек. Ай-яй, субханалла, машалла.